Исәнмесез, эфирда сейшәмбе көне яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина, иңелек төп темалар турында. Шәһәрдәшләр түбәләрдә кар һәм боз сүңгеләренә зарлана, аны кем чистартырга тиеш? 37-09 һәм гипермаркет арасындагы юлны чистартмыйлар. Әлеге территория кемгә карый? Сөт ризыкларының сыйфатыннан канәгать булмасаң, Роспотребнадзорга шалтырат. 3 февральга кадәр ведомствода кайнар элемтә эшли. Шәһәрдәшләр күп катлы йорт түбәләрендә кар һәм боз сүңгеләренә зарлана. Бу проблема шәһәрнең иске өлешендә аеруча кискен тора. Анда балкон түбәләре проект буенча ясалмаган йортлар күп, шуңа күрә алар халык өчен куркыныч тудыра. Биредә яшәүчеләр сүзләренә караганда, түбәдән кар төшү очраклары булган инде. Әздән генә бәхетсезлек булмый калган. Теманы Гүзәл Габдуллина дәвам итә. Кар һәм асылынып төшкән боз сүңгеләре 8-31 йорты түбәсендә шактый. Алар теләсә кайсы вакытта йорт яныннан узучылар өстенә төшәргә мөмкин. Әлеге 5 катлы йортта яшәүче шәһәрдәшебез ишек алдында уйный торган балалар өчен борчыла. Күптән түгел түбәдән кар төшкәндә, аның кызы да аздан гына зыян күрми кала. Ко мне вчера шла дочь и говорит: мам, меня чуть не убил снег. Или сосулька там слетела сверху. Она там проходила. Говорит, чуть не убил меня. 8-дә Б3 йортында яшәүчеләрне дә шул проблема борчый. Узган ел түбәләрне чистартып тордылар. Быел белгечләрнең күренгәне юк диләр. Нигездә боз сүңгеләре һәм кар өеме балконда үзләре урнаштырган конструкцияләрдә. Ну это вообще-то самострой называется, правильно? Вот кто хозяин балкона должен чистить. Собрать их всех и на крышу, и пусть шкрябают. ЖЭК приводит своих работников как жители. Там, во-первых, закрыто все. По-любому не поднимут просто так. Пусть устраивают субботник. Конечно, отсюда поползет он. Сугробы иногда такие падают, будь здоров. Я хочу, чтобы их своевременно очищали, и все. А народ должен смотреть и близко не подходить. Закон буенча үз белдеген белән проекттан тыш урнаштырылган кыйыклар гомуми йорт милкенә карамый, идарә итүче оешмалар өчен җавап бирми. Зачастую проектов на данные мероприятия нет, что в том числе и теплоизоляционных. Поэтому тепло поднимается вверх, нагревает козырек, образуются сосульки. И согласно законодательству, так как собственник это является не общедомовым имуществом, а только принадлежит одному собственнику или ряду собственников, проживающих в этой квартире, они самостоятельно должны осуществлять очистку своих козырьков от сосулек и снежных шапок. Идарәче компанияда физик яки финанс сәбәпләр аркасында кыйыкларны, түбәләрне кардан һәм боз сүңгеләреннән чистарта алмаучылар торак коммуналь хуҗалык идарәсенә мөрәҗәгать итә ала. Әлеге төр эшләрне акча түләп подрядчы оешмалар да башкара. Кар һәм боз сүңгеләре вакытында чистартылмаган өчен идарәче компаниялар өчен дә, физик затлар өчен дә административ штрафлар каралган. Гүзәл Габдуллина, Фәнис Ихсанов, Ленар Султанов, яңалыклар. Мәгариф һәм фән өлкәсендә күзәтчелек буенча федераль хезмәт искәртә. 2019 елда бердәм дәүләт имтиханын тапшыру өчен гаризалар 1 февральга кадәр кабул ителә. Гаризада катнашучыга БДИ тапшырырга планлаштыра торган предметларны санап чыгарга кирәк. Шул ук вакытта предметларның саны төрлечә булырга мөмкин. 2 имтихан рус теле һәм математика чыгарылыш сыйныф укучылары өчен мәҗбүри. Бу фәннәрне уңышлы тапшыру уртача гомуми белем турында аттестат алу өчен кирәк. 2009 елдан чыгарылыш сыйныф укучылары математика буенча имтихан тапшыру өчен база яки профиль дәрәҗәсен сайлый ала. Узган елларда аттестат алган чыгарылыш сыйныф укучылары математика буенча БДИда бары тик профильле дәрәҗәдә генә катнаша ала. Калган фәннәрне сайлап алу укучыларның кайсы белгечлек яки әзерлек юнәлеше буенча һәм кайсы вузда укуын дәвам итәргә ниятләвенә нигезләнергә тиеш. Гариза бирер алдыннан алынган югары уку йортлары сайтларында әлеге мәгълүмат белән танышырга кирәк. Юлны чистартмыйлар йөрүе бик читен, авария булырга да озак түгел. Шундый зор белән безнең телекомпаниянең кайнар элемтә телефонына Яр буе микрорайонында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Сүз 37-09 йорты белән метр кибете арасында урнашкан юл турында бара. Яр буе бер идарә итүче оешма әлеге участок безнең карамакта түгел ди. Мәхәллә компаниясе дә шундый ук җавапта. Юлны чистарту кем өстендә сорауга җавапны Лейсән Ханова эзләде. 37-09 йорты белән метр кибете арасында урнашкан юлдан көн дәвамында шактый күп машина үтә. Ул 37-нче комплекс белән Чулман проспектын тоташтыра. Бирдә кар чистарту техникасы да күптән үтмәве ачык күренә. Кар күп колеяда шәһәрдәшләргә йөрергә җайсызлык тудыра. Мы здесь работаем, да, не чистят. Почистили кусочками. Неудобно, конечно, ездить, разъехаться очень сложно. Очень опасно, колея вот выталкивает и ударяется машина. Очень плохо.
чистят. Так-то чистят эти остальные дороги, а внутри Капресов очень тяжеловато. Микрорайонда яшаучылар юл үшін жауаплыны таба алмаған. Хәлге аңлатма беруні сұрап, біз 37-ші комплексқа хизмәт күрсәтүче яр буе бер идарә итү оешмасына мөрәҗәгать иттек. Инженер Ирина Савельева сүзләренә караганда, әлеге юл өчен алар җаваплы түгел. Шулай да аны чистартырга ышандырдылар. Территория хоть и не подведомственна к нам, но мы, тем не менее, очищаем ее практически. В этом году уже мы несколько раз ее самостоятельно очистили, потому что все и температурные условия погоды, они все-таки сказываются на том, что образуются колеи. Тоже не хочется отвечать за кого-то, кто действительно должен убирать данную территорию. Сұрауға жауап ізләп біз мәхәллә идарә итү компаниясына да мөрәҗәгать иттек. Анда да юлның аларга бернинди катнашы булмавын белдерделәр. Белгечләр сүзләренә караганда, аның өчен автомобиль юллары предприятиесе җавап бирә. Сорауны предприятиянең баш инженерына юлладык. Тик ул тиз арада безнең сорауга җавап бирә алмады. Эсенханова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Әгәр дә сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Роспотребнадзор сөт продукциясының сыйфаты буенча кайнар элемтә игълан итте. Ул 21 январьдан 4 февральгә кадәр дәвам итә. Сөт ризыкларының сыйфатыннан канәгать калмаганда куллану вакыты чыккан булса, Роспотребнадзорның кайнар элемтәсенә шалтырата аласыз. Халык сорауларына идарәнең азык-төлек гигиенасы бүлеге белгечләре җавап бирәчәк. Телефон 843 273 34 85, сәгать 10-нан кичке 4-кә кадәр. 2019 елның 1 февраліннан 22 февралінна кадәр Татарстанның агробизнес кадрларын яңадан әзерләү институты умартачыларның квалификациясын күтәрү курслары уздыра. Уку барышында умартачылыкны оештыру өчен җир алу буенча җентекле эшләнгән инструкция өйрәнеләчәк. Бал кортларында була торган йогышлы һәм йогышлы булмаган авыруларны ачыклау, дәвалау, шулай ук профилактика буенча дәресләр булачак. Умарта күчләренең биологиясе һәм умартачылык эшчәнлегенең технологиясы каралачак. Курсларда экологик чиста умартачылык продукциясын алуда кулланыла торган заманча җайламалар күрсәтеләчәк. Умартачылык продукциясын органик җитештерүне оештыру мәсьәләләренә дә аерым игътибар биреләчәк. Укулар Казан шәһәре, Оренбург тракты 8-нче йорт адресы буенча узачак. Курслар түләүсез, читтән килүчеләргә тулай торактан урын бирелә. Белешмәләр өчен телефоннар 843 277 81 67. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Реставрация и восстановление женской и мужской обуви, замена натяжных стелек, перетягивание колодки, реставрация меха. Ждем вас 23 января в молодежном центре «Шатлык». Компания «Армада» предлагает супер акция на стальные двери. Распродажа от 6000 рублей. На межкомнатные двери современный стиль. На теплицы сезонная распродажа. Скидки до 5000 рублей. На окна энергосберегающий стеклопакет в подарок. Художественная ковка, кованые заборы, навесы, беседки. Качество, надежность, быстрые сроки и цены от производителя.